Хөрмәтле тыңлаучыларым, миңа журналист блогер буларак бик күп сораулар ишетергә туры килә. Ни өчен безнең татар әбиләребез дүрт почмаклап яулык бәйләмиләр диләр. Менә Казанның дәү әниләре, әбиләре, аларның оныклары бар. Күрегез әле аларның кыяфәтләренә. Алар бик матур заманча киенгәннәр, эшләпәләрдән, күзлекләрдән. Нинди матур иттереп киенгәннәр, модны иттереп кофталары, чалбарлары сырый әле. Ни өчен алар дүрт почмаклап яулык бәйләмиләр? Әссәламу алейкум, апалар, дәү әниләр. Вәгалейкум әссәлам. Үзегез белән таныштырыгыз әле баштан. Дүрт почмаклы яулыкны кия торган урыны да буланың, вакыты да буланың. Без хәзер урамга ял итәргә чыктык. Биюшеләрне карарга. Иш кыстылган. Эш кыз туган. Шушында ерак түгелгән торабыз. Ишебездә Аллаһка шөкер, ике сеңлем, игезәк. Мин аларның апасы. Ходай Тәгалә безгә шундый мөмкинчелек булган. Бер урамда торабыз ишебездә. Аллаһка шөкер, көн сайын хәлләрне белешеп, көн сайын бер-беребезгә шәйлә җөреп чалабыз. Исемнәрегез ничек? Менә сезнең исемегез ничек? Фатыйма. Фатыйма, минем әнием Фатыйма. Ә сезнең исемегез? Гөлфия. Гөлфия. Ә сез? Мин Гайша. Гайша. Гафу итегез. Кызлардан ничә яшь дип сорамыйлар? Мөмкинме сезнең яшегезне сорау? Безнең яшьләр Аллаһка шөкер инде. Безнең яшьләр бик әйбәт, Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Миңа 78 яшь, сеңелләремә 76 яшь. Ходай Тәгалә гомер биргән, Аллаһка шөкер. Әниебез 95-тә үлде. Әниебез кадәр яшисебез килә. Әниебез җанашым 95 яшьтә үләсе көнне дә үзенең укый торган нәрсәләрен укып, Ходай Тәгалә безгә дә шундый гомер бирсен дип без сорыйбыз. Әйтегез әле, сез кайда эшләдегез? Biz Kazan kızları, Kazan'da doğup üstek, elhamdülillahi, bir anar karamasdan biz bizim Tatar dilimizni çoğaltmadık. Bizim de Tatar mekteplerini bitirip, onları institutlarga girdik. Barımızda yukarı bilimli, Mine bu apanın önünde kıda zapkın eşledi, Nauşis-İsvetovski institutta, starszy nauşni сотрудник bulup, onları institutlarını yapka, şimdi başka жерге işgalmişti. Ben özüm işledim zavutta, начальник отдела кадров bulup, zam генеральный директор по персоналу. 20 yıl şundan pensiyaga gittim. Özüm egzak sanarım benim bek скромный ol. Ol indi benim 40 yıl торгово-экономический техникумда okuttu. Ayda ders özüm söyle. Техникумда эшләүе бик күңелле булды. Бик яратып эшләгәнгә күрә бик тиз генә гомер узып китте. Шуның белән хәзер менә Хәзерге көндә тугыз анагым бар дигән. Оныкларыгыз татарча беләме? Татарча беләләр. Аныкларыбыз намаз укыйлар. Аныкларыбыз ураза тоталар. Аллаһка шөкер. Безнең белән бергә катнашып менә корбанга керәләр. Үзләре икешәр высшее образование белән булып та, үзләрендә һәрберсенә машина булып та, балаларыбыз да, кияүләребез дә безнең издә. Әйтегез әле, дүрт почмаклы яулыкны кайчан бәйлисез? Дүрт почмаклы Бәлки яулык. 90 яшьтә, 100 яшьтә, бәлки 20 Юк, 94 почмаклы яулыкны әнинең тесе итеп, әни без аны гомер буе бәйләде. Без аны үзенең вакыты бараны, үзенең урыны бараны, без аны намаз укыганда киябез. Намаз укыганда киябез, ашларга барганда киябез. Дүрт почмаклы булмаса да, мотор иттереп, шарф шикелле иттереп бәйләп йөрибез. Бу җәйне ничек уздырга планлаштырасыз? Чит илләргә бәлки, сәяхәткә чыгып китәргә уйлыйсыздыр, Дубайга, башка җирләргә, Египетка. Benim Gülfiye Hanım'ın bir kızı Dubai'da tura. Аллаһка шөкер, айлар буенча шунда барып ялтып кайтабыз. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Бәкерне дә бик яратабыз. Эшебездә бергә Бәкергә китеп, анда да торып кайтабыз. Бәкер сатадисен. Сорап бирим әле, ничек шулай сезнең кебек яшь, матур, позитив булып калырга? Киңәшләр минем караучыларым. Күбрәк җая бирсәгез, үзегезгә хәсият түгел, ничек исем татарча. Күбрәк җәяү җирсәгез, хәләл ризык ашасагыз, Аллаһы Тәгалә белән бергә булсагыз, шунда Ходай Тәгалә гомер дә бирә, сәламәтлек дә бирә. Yumuşak көңелле булырга кирәк, усал булмаска кирәк. Просто елмайып кына килсәң дә кешегә ана каршысына. Бит инде бар хадис, бер хадис та бар. Мөхәммәд пәйгамбәрнең. Кешегә елмаю кирәк, елмаю ул үзе бер нидән тора? Саваптан тора диләр. Спорт белән шөгыльләнәсезме? Менә безгә бу ипне сеңлемнең игезәк сыңарымның ире барыбызга да сатып алды. Бүләк итте безгә скандинавский таяклар. Шуның белән йөрибез, шуның белән чыгабыз. Кыш көне бигрәк тә шуның белән йөрибез. Менә чын
татар әбиләре нинди булырга тиеш? Зикрдә булырга тиеш. Йөргән вакытларда, буш вакытларын булганда, һәр вакыт укырга, бер кичкәй вакыт шулай настроение булганда да, булмаганда да зикрдә җирсәң, Аллаһ Тәгалә үзе безгә җан азыгы биргән шикелле була. Киләчәккә нинди планнарыгыз бар? Санаторийга барырга җыенабыз, Аллаһ бирсә. Исән сау булсак. Врачларның киңәшләренә дә кулак салабыз. Шуның белән Аллаһка шөкер менә яшәп торабыз әле. Тагын нәрсә әйтәсе килә. Элек-электән без әнинең, әтинең сүзеннән чыкмадык. Әни җанашым безне өйрәтте дингә, әтиебез өйрәтте тормыш апарырга. Без дә балаларыбызны шулай тәрбияләбез. Шуңа күрә дә мин менә бу безне караган тамашачыларга да шуны әйтәсем килә. Балаларымны да шуңар өйрәтеп, оныкларны да шуңар өйрәтеп, динсез дә булмыйча, хезмәт белән дә булып яшәгәндә, Ходай Тәгалә гомерне дә бирә, Ходай Тәгалә рәхәтлек дә бирә, балаларның шатлыгында яши торган гомер дә бирә. Минем канал аша үзегезнең туганнарыгызга, оныкларыгызга, чит илдә яшәүче туганнарыгызга сәлам әйтә аласыз. Минем каналны чит өлкәләрдә, чит илләрдә дә карыйлар. YouTube каналны. Минем оныгым Канадада хәзер Торонтода 17 июнь көнне диплом ала. Ул университетны укып бетерә быелны. Аннан соң Америкага шунда эшкә китә. Аны уже эшкә алдылар. Анда уже заявлениеларны бөтенсен урнаштырып, хәзер зур кызым белән Гульнара Закирова, Илдар Закировлар балалары янында киттеләр. Шунда как раз менә шушы дипломны алган бәйрәмгә киттеләр. Балаларыма алдагы көннәрдә шушы зур эшләре уңышлы булып, сәламәтлек биреп, алдагы көннәрдә дә Ярабби Ходаем балаларның шатлыгында шатланып яши торган гомерләр биреп, туган якларына исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Минем балаларым Мәскәүдә яшиләр. Ике кызым да бик уңышлы, Аллаһка шөкер, бик зур урыннарда эшләп, бик зур үзләре квартиралар сатып алып, бик удачный кияүгә чыктылар. Әлхәмдүлилләһ, кияүләрен дә бик әйбәтләр. Без бик аларга күп итеп сәлам белдерәм. Үземнең сәламымны җибәрәм. Оныкларыма да. Минем Аллаһым Казанда яши, Аллаһка шөкер, аның белән һәр көн исәнәшеп, күрешеп торабыз. Хәзер китте бит әле. Может, хараш. Пока. Каникулга китте әле, каникул вакытлары. Балаларның каникул вакытында Алла йөреп кайтады шулай. Бәхетле булыгыз. Бик зурлады, безне рәхмәт бик зур үзегезгә.